Армысыз, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда мен Эльвира Камалетдинова. Татнефть социаль программаларны гамәлгә ашыруны дәвам итә. Көньяк-көнчыгыш шәһәрләре һәм бистәләре инфраструктураларын үстерә, юллар, балалар бакчалары, мәктәпләр ремонтлауда да ярдәм итә. Спорт, мәдәният һәм башка өлкәләргә дә зур өлеш кертә. Шушы көннәрдә генә Татнефть гаммәви акционерлык җәмгыяте генераль директоры Наил Мәганов Азнакайда булып китте. Шушы көннәрдә генә Татнефть генераль директоры Наил Мәганов Азнакайда булып китте. Эшлекле визитын ул нефтчеләр өчен махсус ясалган кедр вагон йортлардан хезмәткәрләрнең көнкүреш биналарын, яңа җайланмаларны караудан башлады. 4656 скважинадагы эшчәнлекне караганда Азнакай муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин да катнашты. Скважиналарга җир асты ремонты ясау идарәсенең Азнакай цехы хезмәткәрләре биредә хезмәт нәтиҗәлелеген арттыру буенча шактый гына яңалыклар кулланып, уңышларга да ирешкәннәр. Новое в технологиях это вот как раз дефектоскоп, отбраковка, это подъемный агрегат АПРС-32, который у нас в УПРС уже эксплуатируется с 2019 года. Дальше ГКШ-400, который по нашим техусловиям был разработан уже уфимским гидромашем. Раньше мы эксплуатировали ГКШ-1200, он был громоздкий. Теперь он в облегченном виде, так как на данном подъемнике работают два оператора, для них уже намного легче работать при спуске подъемных операций с данным ключом. Генераль директор Лениногорскида җитештерелгән элекке ППУга альтернатив булган яңа җайланманы һәм вагон йортны карап уңай бәя бирде. Чыннан да биредә бригаданың команда пункты урнашкан, хезмәткәрләр операторның автоматлаштырылган эш урыны аша компьютердан агымдагы биремнәрне алып башкарылган эш нәтиҗәләре буенча мәгълүмат бирәләр. Тотрыклы һәм өзлексез спутник аша элемтә 2020 елдан башлап тәэмин ителгән. Наил Өлфәтович хезмәткәрләр белән җылы аралашып, рәхмәт сүзләрен җиткерде. Алга таба эшлекле визит Каенкай ял базасында узды. Биредә бер юлы 2 чара. Шәһәр һәм районның нефть предприятиеләренең хезмәт коллективлары җыелышы һәм Азнакай территориаль профсоюз оешмасы конференциясе үтте. Анда Азнакай муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин, компаниянең профсоюз лидеры Гомәр Яруллин һәм башкалар катнашты. Чара башланыр алдыннан Наил Өлфәтович докладлар белән танышты. Ул чыгыш ясаучыларның һәрберсен игътибар белән тыңлап, шунда ук тәкъдимнәр дә кертте. Әйтик, ул тикшерү өчен алынган нефтне йөртү савыты артык зур булуын әйтте. Шулай ук генераль директорга кешеләр хезмәтен җиңеләйтә торган башка җайланмаларны да күрсәттеләр. COVID-19 пандемиясе чорында башкарылган эшләр, шул исәптән волонтерлык эшчәнлеге турында да хисап бирделәр. Наил Өлфәтович үз чыгышында республиканың сәнәгать җитештерүенә зур өлеш керткән Азнакайларга хезмәтләре өчен рәхмәт белдерде. Монда нефтчеләр генә түгел, башка мөһим һөнәрләрнең дә өлеше бихисап. Компания өчен 2020 ел ихтыяҗ кризисы, нефть чыгаруны чикләү, салым законнарындагы үзгәрешләр белән бәйле яңа чакырулар елы булды. Шуңа да карамастан Татнефть коллективы эшне оператив рәвештә үзгәртеп корды. Һәр бизнес-сегмент буенча гамәлләр программасын эшләде. Все эти трудности мы ответили мобилизацией полной, оперативно, я считаю, перестроились, и создана была полноценная система работы в этих экстремальных условиях. Разработали программы конкретных действий и проектов по каждому из бизнес-сегментов. И я считаю, что вышли с такими наименьшими потерями. Берләшкән Милләтләр оешмасы глобаль килешүенә керү белән компаниянең экологик эшчәнлеге яңа дәрәҗәгә чыкты. Узган ел Татнефть предприятиеләренә экологик проектларны тормышка ашыруга моңарчы күрелмәгән 16 миллиард сум акча юнәлдерелгән. Генераль директор ассызыклаганча, катлаулы вакыт булуга карамастан Татнефть социаль программаларны гамәлгә ашыруны дәвам итә. Көньяк-көнчыгыш шәһәрләре һәм бистәләре инфраструктурасын үстерә. Юллар, балалар бакчалары, мәктәпләр ремонтлауда ярдәм итә. Спорт, мәдәният һәм башка өлкәләргә дә зур өлеш кертә. Без нефть чыгарып кына калмыйча, янәшәбездә яшәүчеләр һәм безгә ярдәм итүчеләр, табиблар, укытучылар, сатучылар өчен дә шартлар тудырырга тиеш. Шуңа күрә компаниянең социаль программасы элек ничек булса шулай калачак. Аны тормышка ашыру өчен бюджетка акча салынган дип ассызыклады Наил Мәганов. Хезмәт мотивациясенең мөһим элементы булып, аның өчен түләү тора. Узган ел ничек эшләүебез, инфляцияны кулланучылар һәм
корпоратив бюджетларының үсешен исәпкә алып, безгә хезмәт хакын арттырырга мөмкинлек бирә, дип билгеләп үтте генераль директор. Апрельдән окладлар һәм тариф ставкалары уртача 5%-ка күтәреләчәк. Иң зур өстәмә эшчеләр һәм урта буын инженер-техник хезмәткәрләр өчен каралган. Соңыннан Наил Маганов иң яхшы хезмәткәрләргә бүләкләр тапшырды. Делегатлар Азнакай территориаль профсоюз оешмасы җитәкчесе итеп Рафаэль Шайдуллинны сайладылар. Шушы көннәрдә районыбызда республиканың фәннәр академиясенең бер төркем фәнни хезмәткәрләре булып китте. Әлеге очрашуның максаты Татар энциклопедиясе һәм Төбәкне өйрәнү институты басмасын тәкъдир итү һәм Фәннәр академиясе белән Азнакай муниципаль районы арасында хезмәттәшлек килешүе төзү иде. Әлеге очрашуда тарих фәннәре докторы, академик Искәндәр Гыйләҗев, институт директоры, Төбәкне өйрәнү үзәге җитәкчесе, тарих фәннәре кандидаты Лариса Айнетдинова, район башлыгы урынбасары Роза Галиева катнаштылар һәм чыгыш ясадылар. Азнакай районында төбәкчелек хәрәкәте бик тә актив. Бирдә төбәкне өйрәнүчеләр бик кызыксынып, бик мавыгып, зур эшләр башкаралар, зур-зур кызыклы басмалар әзерлиләр. Шуңа күрә безнең өчен Азнакай районы белән танышу һәм Азнакай активы белән танышу бик тә әһәмиятле, чөнки без бер максат өчен эшлибез барыбызда. Тарих, татар теле укытучылары, белгечләре, китапханә хезмәткәрләре катнашкан әлеге очрашуда шулай ук Татарика журналы буенча да чыгыш ясадылар һәм алар Азнакай районы авыллары турында өстәмә мәгълүмат җыюлары хакында белдерделәр. Райондашларыбыз арасында шундый мәгълүматкә ия булучылар бар икән, сез аны фәнни хезмәткәрләргә җибәрә аласыз. Агымдагы елның февраль айыннан Мәгариф милли проекты кысаларында республиканың белем бирү учреждениеләрендә шахмат зоналары булдыру буенча проект старт алган иде. Проект кысаларында Азнакайның белем бирү учреждениеләрендә шахмат уены зоналары ачылды. Бу хакта тулырак алдагы материалда. Шахмат зоналары Бердәм Россия партиясенең Татарстан төбәк бүлеге комиссиясе тарафыннан Мәгариф милли проектының заманча мәктәп федераль проектын тормышка ашыру кысаларында республиканың барлык мәктәпләрендә дә диярлек ачылды. Проектның максаты балаларның шәхси һәм интеллектуаль үсеше өчен шартлар булдыру, дөрес ял оештыру. Азнакай гимназиясендә дә шушы көннәрдә шахмат зонасы ачылды. Әлеге чарада район башлыгы урынбасары Бердәм Россия партиясенең төбәк һәм җирле бүлекчәләре сәяси советы әгъзасы, район шахмат федерациясе җитәкчесе Роза Галиева, район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Дамир Гыйләҗев катнашты. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Ил күләм проект буенча үсеш ноктасы үзәкләре кысаларында районның 4 мәктәбендә шахмат зоналары инде булдырылган иде. Заманча мәктәп проекты кысаларында 19 мәктәптә шушы ук зоналар ачылды. Бүген шәһәрнең балалар иҗат үзәгендә иң яхшы шахмат зонасы бәйгесенә нәтиҗәләр дә ясалды. Җиңүчеләр дип Азнакайның 1-нче, 7-нче, 9-нчы мәктәпләре һәм Актүбә бистәсенең 2-нче урта мәктәбе танылды. Барлык мәктәпләргә дә катнашучы дипломнары һәм бүләкләре тапшырылды. Мәктәпләрдә исә шахмат турнирының сайлап алу турлары дәвам итә. Апрельдә исә район башлыгы призына муниципаль этап узачак. Азнакай районы иҗтимагый советының чираттагы күчмә утырышы шәһәребезнең 19-нчы Тамчыкай балалар бакчасында узды. Һәм ул очраклы түгел, чөнки физик тәрбия, чыныгу нәкъ менә балалар бакчасыннан башлана. Җәмгыять нигезе сәламәт гаилә. Балалар бакчасы җитәкчесе Светлана Челышева иҗтимагый совет әгъзалары Тамчыкай белән таныштырып күзәтү ясады. Биредә тәрбиячеләрнең төп максаты сабыйларны таза, сау итеп үстерү, дөрес физик тәрбия бирү, чыныктыру. Аның өчен монда бөтен шартларда тудырылган. Чиста сулы бассейн эшли, көнгә 3 тапкыр сәламәтлек дәресләре алып барыла. Саф һавада һәм спорт залында шөгыльләнүнең уңай нәтиҗәләре дә бар. 1,5 миллион сумга алынган спорт җиһазлары да актив рәвештә файдаланыла. Утырышта иҗтимагый совет әгъзалары балалар бакчасының эш алымын уңай бәяләделәр. Совет рәисе Лилия Әхмәдишина бүгенге көннең иң актуаль халыкны борчыган сорауы җирлегебездәге санитар-эпидемиологик хәлнең торышы хакында аңлатуны сорап баш табиб Илдар Шихаповка мөрәҗәгать итте. Бу уңайдан баш табиб җентекле, тулы мәгълүмат биреп, халык арасында аңлату эшләре алып барырга кирәклеген белдерде.
Бүгінгі күнде районда эпидемиологик хәл тотырыклы. Сезонлы ОРВИ, ОРЗ кебек авырулар арта төшкән. Шул ук вакытта COVID-19 да юкка чыкмаган. Райондашларыбыз актив рәвештә вакцина ясаталар. Вакцина ясату ирекле формада алып барыла. Иҗтимагый совет утырышында катнашкан Ознакай муниципаль район башлыгы урынбасары Роза Галиева бу тормышта иң кыйммәтле нәрсә сәламәтлек. Менә шулай бердән булып, бергә эшләгәндә генә балаларыбыз сәламәт, гаиләләребез имин, җәмгыятебез нык булыр дип белдерде. Утырыш ахырында Иҗтимагый советның сәркатибе итеп Ознакай район советының җәмәгатьчелек һәм масса күләм мәгълүмат чаралары белән эшләү бүлеге җитәкчесе Эдгар Шайдуллин билгеләнде. Иҗтимагый совет халыкны борчыган сорауларны даими рәвештә хакимияткә җиткереп, аларны хәл итүдә йогынты ясау өчен даими эш алып бара. Бу юлы да утырыш Иҗтимагый совет әгъзаларының җитди тәкъдимнәре белән эшлекле шартларда төгәлләнде. Сәламәтлекне ныгыту максатында районда даими рәвештә спорт чаралары оештырыла. Спорт объектлары яңартыла, яңалары да сафка баса. Буларга өстәп Россия президенты указы нигезендә ГТО нормативларын тапшыру янәдән торгызылды. Шушы көннәрдә Чатыртау арена универсаль спорт комплексында яшь буын ГТО сынауларын тапшырды. Сәламәт тәндә генә сәламәт акыл була ала. Соңгы елларда районда спорт белән шөгыльләнүчеләрнең артуы да куанычлы күренеш. Өлкәннәр генә түгел, кече яшьтән алып спорт белән мавыга азнакайлар. Шушы көннәрдә генә мәктәп укучылары Чатыртау арена универсаль спорт комплексында ГТО физик культура һәм спорт комплексы нормативларын тапшырды. ГТО комплексының бик яхшы билгесен алыр өчен бары берничә шартны гына үтәргә кирәк. Бу юлы нормативлар озынлыкка сикерү, идәннән күтәрелү, ату, тартылу һәм гер күтәрү буенча булды. Үз яшенә карап, норматив тапшыручылар өчен чара матур спорт бәйрәменә әверелде. Шушы көнне алдан ГТО сынауларын уңышлы тапшырганнарга алтын, көмеш, бронза күкрәк билгеләре тапшырылды. Физик культура һәм спортны үстерүдә үзләреннән өлеш кертүчеләргә физик культура һәм спорт идарәсенең рәхмәт хатлары тапшырылды. Берничә мәгълүмат белән дә таныштырабыз. Быелның 2нче ярты еллыгы өчен маякка алдан язылу дәвам итә. 31 мартка кадәр газетага ташламалы бәяләр белән 805 сум 26 тиеннән язылырга мөмкин. 15-31 мартта газетага язылучылар арасында бүләкләр дә уйнатыла. 2021 елның 2нче ярты еллыгы өчен 6 айга язылу турында квитанцияләрне Азмаяк, Бөтерчек, mail.ru электрон почтасына салырга мөмкин. 20 мартта сәгать 9-да шәһәрнең Шифа сәүдә үзәге каршындагы мәйданда халкыбызның борынгыдан килгән бәйрәме Нәүрүз үткәрелә. Сезне театральләштерелгән тамаша, сәхнә осталары концерты, уеннар, бәйгеләр, коймак белән чәй эчүдә көтә. Шушы көнне сәгать 10-да Актүбә бистәсенең базар каршындагы мәйданда да Нәүрүз бәйрәме үткәреләчәк. Инде 13 сәгатьтә шушы 20 март көнне Яңа юл бистәсенең күп функцияле үзәге каршында да Карга боткасы бәйрәме оештырыла. Барыгызны да Нәүрүз бәйрәменә чакырып калабыз. Шулай ук 20 март көнне шәһәрнең Дельфин бассейнында йөзү ярышлары да уздырыла. Анда 40 яшькә кадәр булган иратлар 100 метр, хатын-кызлар 50 метр арага узышачак. Инде 40 яшьтән өлкәнрәк иратлар 50, хатын-кызлар 25 метр арага йөзәчәк. Ярышларда теләге булган һәркем катнаша ала. Теләге булганнар рәхим итегез. Инде ярышлар сәгать 10-да башлана, теркәлү вакыты 8 сәгать 30 минутта. Сезнең игътибарга әзерләнгән менә шушы мәгълүматларыбыз иде. Алдагы ялларыгыз күңелле һәм файдалы үтсен дип без саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahu bil ihsan ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid.
Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barakta ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun majid. Barcha alamlarni yo'qdan qilgan, har doim bizlarni ne'matlantirgan, har doim bizlarni tarbiyalagan, shu haq dinga keltirgan Rabbimiz subhanahu va taolaga hamd va sana maqtovlarimiz bo'lsa edi. Hamda uning payg'ambarina, ilshisine Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ge ko'ngil to'rlarimizdan chiqqan salovat shariflarimiz har doim erishsaydi, hamda payg'ambarning ahli baytine, sahabalarına da Allah'ın rahmetlari, salamlari har doim erishsaydi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh, hurmatli jamoat. Alloh taolo shu juma kunlarimizni, Şaban oylarimizni muborak qilsaydi, bu kunlarda, bu oylarda qilingan g'ibadat amallarimizni, yaxshi amallarimizni, izgiliklarimizni qabullardan qilib, shu izgiliklar uchun ajr savoblarimizni orttirib, bizlarga shu ajr savoblarga kamil ravishda erishishga nasib etsa, hamda endi umr bo'yina qilgan xato kimchiliklarimizni, bilib ham bilmay qilgan gunohlarimizni yorliqasa edi, bizlarni g'afo etsa edi, hamda rahmatidan tashlamasa edi. Endi shu Ramazon oyidan ilk kelgan ulug' bir oy kelib jetdi, Sha'ban oyi. Bugun endi sizning bilan 5-kunga kelib jetdik, Sha'banning 5-kuni. Bu oyning, Sha'ban oyining fazilatlari bek ko'p. Onun shu fazilatlari turunda payg'ambarimizning sallallohu alayhi va sallamning hadislari bek ko'p. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam shu oyda roza tutgan, bek ko'p roza tutgan, sadaqa bergan, turli nafil namozlarni qilgan. Ni uchun deganda, chunki mana payg'ambarimizning hadislarini qariq, G'aysha onamiz, u endi payg'ambarning xotini, mana shu hadislarni bizga yetkirgan. Ni uchun deganda, chunki endi onun xotini, onun bilan birga bo'lgan ko'proq payg'ambarimiz uyda nishik iftar qilgan, nishik sahar oshagan, nishik rozalarni tutgan, tungi namozlarga turgan, o'g'ina ko'rgan. Shuning uchun u сөйлей, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Rajab oyi kelib jetgach, eng ko'pchilik roza tutaydi shu oyda. Ya'ni butun oylarda shul qadar ko'p roza tutmaydi, lekin to'lisincha bir oyni roza ol endi Ramazon oyindagina tutaydi. To'lisincha oyni to'liq ravishda Ramazondagina tutaydi. Eng ko'p roza tutgan oy ul da bo'lsa Sha'ban oyi, Ramazondan qola. Hamda boshqa bir hadisda shulay yo'q, G'aysha onamiz anglata, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam eng ko'pchilik shu Sha'ban oyida tutaydi. Hamda endi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam shu oyda söylagan so'zimizga yetkirib, payg'ambarimiz aytgan: "Xuzu minal amali ma tutiqun." Ayye ol payg'ambarimiz ko'pchilik kunlarni rozada tutgan, o'tkazgan, lekin payg'ambarimiz aytgan: "Siz de buldirgancha qadar ishlagingiz" degan. Ya'ni nindigina amal bo'lmasin, roza bo'lsin, namoz bo'lsin, Qur'on o'qib bo'lsin, zakat bo'lsin, buldirgancha qadar shu shaylarni ishlagingiz. O'zingizni ordirtmagingiz. Ni uchun? Chunki agarda siz g'ibodatdan, yaxshilikdan tuysangiz, sizdan endi Alloh taolo amallaringizdan tuyur degan. Ya'ni Alloh taolo sizning amallaringizni qabul etmasdi. Ni uchun deganda, chunki mana bizning nafsimiz bor. Biz endi uni tarbiyalarga tegishmiz, yaxshilikqa undarga tegishmiz, hamda g'ibodatga majburlarga tegishmiz. Majburlaw lazım. Ni uchun? Chunki nafsimiz endi ul shunday bir zot bizni har vaqt gunohga chaqira, har vaqt yolqovlikqa chaqira. Shuning uchun biz uni majburlarga tegishmiz. Namozga, nafil namozga, ustama rozalarga majburlarga tegishmiz. Lekin payg'ambar aytgan, nig'roq majburlasang, nig'roq qoti shusha nafsingni majburlasang, u endi sinirga mumkin. Orarga mumkin. Endi kishi namozlardan orsa, kishi g'ibodatdan tuysa, Alloh taolo uning g'ibodatini, uning namozlarini qabul etmas degan payg'ambarimiz. Hamda endi shulay yo'q, Usama ibn Zayd degan bir sahaba bo'lgan. Ul sahaba payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning shu Sha'ban oyida ko'p kunlari urazada o'tkazganini ko'rgan, hamda bir kunni kelib so'ragan: "Ey payg'ambar, ey Allohning elchisi, qolgan oylardan sen shul qadar uroza tutmaysan. Ni uchun deganda payg'ambarimiz aytgan: Rajab bilan Ramazon orasida bo'lgan uchun ko'proq uroza tutam degan, chunki bu oyda kishilar g'aflatdadir. Mana bizning ulug' 3 oy bor. Ul Rajab, Sha'ban ham Ramazon bir ortli kelgan ulug' fazilatli oylar.
Һәм дә әйткән Пәйгамбәребез Раҗаб аенда кешеләр үз шөры турында сөйли инде бу моны. Кешеләр күбрәк намазларын кыла, күбрәк уразаларын тота, ләкин Раҗаб килеп җиткәч, алар инде ничектер гафләткә төшәләр ди. Инде бу айны, Раҗаб, Шәгъбан аен гафләткә төшәргә ярамый, чөнки бу айда кешеләрнең гамәлләре, изге һәм дә начар гамәлләре Аллаһка аша ди. Аллаһка менә ди, күтәрелә, һәм дә минем гамәлләрем күтәрелгән чакта мин уразада булырга телим дигән Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям. Һәм дә инде бу айда уянык мусульманнар, камил мусульманнар, алар инде шушы ураза гына түгел, калган гамәл гыйбадәтен дә кылырга тиешләр, үстәмә гамәлләр кылырга тиешләр, Коръан уку булсын, ураза булсын, намазлар булсын, садака бирү булсын, калган да шушы яхшылыклар белән үткәрергә кирәк. Ни өчен? Чөнки менә бу айда бирелгән фазилат, бу айда бирелгән әҗр-савап калган айларда бирелми. Шуның өчен менә шушы форсатны кулланып, biz инде шушы айларны матур гына гыйбадәттә үткәрик. Һәм дә инде шулай ук бу айның бер фазилатлы кичәсе бар, Барат кичәсе. Ул инде Шәгъбанның там уртасында була. Уртасында булган, ягъни 15нче кичәдә Барат кичәсе була. Ул кичәдә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям дөрес, сахих бер хадистә әйткән, ул кичәдә Аллаһ Тәала бүтән кешеләрне гафу итә дигән. Бүтән гынаһларын гафу итә. Кемнәрнең гынаһларын гафу итми? Мушрикләрдән кала һәм дә хөсетлек кылган кешеләрдән кала. Яни Аллаһ Тәала бүтән кешеләрнең гынаһларын гафу итә. Мушрикләрнең, яни Аллаһка ышанмаган кешеләрнең гынаһларын гафу итми, һәм дә инде хөсетлек кылган кешеләрне. Хөсетлек ул көннәшү, кешенең малына, кешенең шушы абруена, аның данына көннәшү. Калган кешеләрнең булган кулларында булган әйберләренә көннәшү, кызыксыну. Менә шушы кешеләрне Аллаһ Тәала гафу итми дигән. Ләкин инде Аллаһ Тәала нинди гынаһларны гафу итә менә безнең гамәлләребез белән? Кичкенә гынаһларыбызны. Олы гынаһларыбызны гафу итсен өчен тәүбә кирәк. Әгәр дә без олы гынаһ эшлибез икән, олы гынаһлар алар күп, 70тән артык галимнәр шутлаганнар, 70тән артык олы гынаһ бар. Эшкәшелек, зина, үтерү, урлау, калган гынаһлар. Олы гынаһ эшләгән кеше ул инде тәүбә итәргә тиеш, үкенергә тиеш. Һәм Аллаһ Тәаләгә вәгъдә итәргә тиеш: "Я Аллам, шушы гынаһтан үкенәмен, сиңа кайтамын, итагатькә кайтам, һәм дә инде бу гынаһка бүтән кайтмаска сиңа вәгъдә итәм" ди. Менә шушы чиракта гына Аллаһ Тәала аның инде гынаһын ярлык кыячак. Шуның өчен Аллаһ Тәала безнең Шәгъбан айларыбызны һәм дә киләчәк Рамазан айларыбызны мөбарәк кылса иде, бу айларда кылган гамәлләребезне кабуллардан кылып, инде Аллаһ Тәала шушы гынаһлардан безне ярак кылса иде. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Язлар килә бире күзен ачып, сәлам биргәч якты җиһанга, ягымлы сез күңел назыгызның яктылыгын җанга җиһанга. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, эфирда бәйрәмегез котлы булсын тапшыруы. Бүген дә иң матур теләкләрне, иң изге котлау сүзләрен матур җырга төреп, сезнең хөрмәткә яңгыратырбыз. Инде иң беренче тәбрикләү хаты үзенең туган көнен билгеләп үтүче Светлана апа Филипповага юлланыр. Кыяш көлсен, язлар сиңа кычак-кычак чәчәк китерсен, язлар белән бергә бәхет килсен, гел елмаеп гомер кичерсин. Сәпәй авылында яшәүче кадерле әниебез, әбиебез Филиппова Светлана Владимировнаның 19 мартта туган көне 60 яше. 60 ел үтеп киткән икән син дөньяга килгәннән бирле. Кызганма син үткән елларыңны, яшәү җирдә үзе зур бәхет. Юбилеең белән котлап сине, сәламәт бул дибез һәр вакыт. Яшь җитте дип, йөрәк картаймасын, гомерләр дә әле бетмәсен. Балаларың белән бергә тиезлектә язсын яшәүе.
Сиңа рәхмәт сүзен әниебез белдерәбез туган көнеңдә. Үстердең син безне кеше итеп, олы рәхмәт барсы өчендә. Озын гомер бирсен Ходай дибез, кояш сиңа бирсен яктылык, барлык балаларың, оныкларың китерсеннәр бары яхшылык. Йолдыз тотып бирер идек, алар ай тирәсендә, 2 гомер бирер идек, ул Ходай кесәсендә. Күк йөзендә шиксез күп йолдызлар, иң яктысы әни син генә. Җир өстендә күпме кеше яши, иң кадерлесе безгә син генә. Йөрәкләрдән чыккан назлы сүзләр, күңелләрдә булган саф хисләр, озын гомер, якты матур тормыш безнең сиңа әйтер теләкләр. Кутлы булсын 60 яшең, кадерле әниебез безнең. Иң изге теләкләр белән кызларың Лилия, Айгөл, Лиана, оныкларың Илмар, Азалия, Әмир, Амелия, Ралина, киленең Диляра, кияүләрең Ранис, Дамир, Рәзил һәм барлык кодагыйларың. Хөрмәтле Светлана апа, бәйрәмнәрегез котлы булсын. Кызларыгызның кадерле әнисе, оныкларыгызның яраткан әбисе булып, килен, кияүләр, кодагыйлар янәшәсендә куанып, шатлык, сөенештә генә гомер кичерегез. Гомерләр, усада күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарың, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күлдә. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Туганнарың янында яшә шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлык сокландыра барыбызны, синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Булган бик кадерле син безгә, парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә. Юбилеем менә бүген, узган күпме гомерләр, усада күпме гомерләр, югалмаган кадерләр. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием
Фейсбуктагы тәбрикләү хаты 55 яшьлек юбилейын билгеләп үтүче Розалия апа Хәйретдиновага юлланыр. Кадерле кешебез, туган көнең белән чын күңелдән сине котлыйбыз. Сәламәтлек, матур озын гомер юлы чын йөрәктән сиңа юллыйбыз. 23 март көнне Азнакай районы Сарлы авылында туып үсеп, хәзер Югары Стәрле авылында яшәүче кадерле тормыш иптәшем, әниебез, әбиебез Хәйретдинова Розалия Мөслим кызының 55 яшьлек юбилейы. Кадерлебез, сиңа 55 яшь тулса да, син безнең өчен һаман да әле япь-яшь. Безнең өчен син дөньяда иң гүзәл, иң изге, иң кадерле зат. Әни, сине олы бәйрәмең 55 яшьлек юбилейың белән чын күңелдән котлыйбыз. Сиңа нык сәламәтлек, күңел тынычлыгы, гаилә шатлыгы, кайгы хәсрәтсез көннәр, ак бәхетләр, балаларыңның һәм оныкларыңның күңел җылысын тоеп, игелекләрен күреп, бәхетле озын гомер кичерүеңне телибез. Киләчәгең җир кебек матур, кояш кебек якты булсын. Туачак таңнарыңда һәр вакыт нурлы, күк йөзедә һәр вакыт аяз булсын. Гел шулай елмаеп кешеләрне сөендереп кенә яшә. Әти белән тагын да шулай озак еллар бергә яшәргә язсын сезгә. Безнең туган йортыбызның яме бит сез. Рәхмәт сиңа, әнкәй, яшәгәнең өчен. Рәхмәт сиңа, безне яшәткәнең өчен. Балам диеп күз нурларын жәлләмичә, кайткан сайын назлап, сөеп, йоклатканың өчен. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең, кызларың, кияүләрең, оныкларың һәм кода-кодагыйларың диелде котлау хатында. Хөрмәтле Розалия апа, 55 яшегез котлы мөбарәк булсын. Якын кешеләр янәшәсендә тормышыгыз алга таба да бәхетле мизгелләргә бай булсын. Безне уйламыйча үткән бер минутың юктыр сине. Безнең өчен йөрәгеңдә дөрләп торган уттыр сине. Әни көтә дигән бер уй сеңгән инде безнең канга. Шатлыкта да, борчуда да җыелабыз синең янга. Әни көтә дигән бер уй сеңгән инде безнең канга. Шатлыкта да, борчуда да җыелабыз синең янга. Яшәүләрнең ямен кемдер күрәштә күрә данда. Яшисең йөрәк җылым җитсен диеп балаларга. Рәхмәтемнең иң зурысы җырым булып сиңа яусын. Туган көнең белән котлап изгелекнең телим барсын. Рәхмәтемнең иң зурысы җырым булып сиңа яусын. Туган көнең белән котлап изгелекнең телим барсын. Көтә дигән бер уй сеңгән инде безнең канга. Шатлыкта да, борчуда да җыелабыз синең янга. Әни көтә дигән бер уй сеңгән инде безнең канга. Әни көтә дигән бер уй сеңгән инде безнең канга. Безнең канга.
Алдагы матур тәбрикләү хаты Розалия апа Галиевага юлланыр. Туган көн гомер бәйрәме, туган көн изге көн ул, сәламәт бул, кайгы күрмә. Бездән теләк сиңа шул. 1971 елның 20 мартында Ознакай районының Учелли авылында аппак кышлар белән яз тартышкан табигатьнең гүзәл бер мизгелендә Мирхәтим белән Миньямал гаиләсендә нәни генә сап-сары бөдрә чәчле бер кызчык үзенең якты дөньяга туганын белдереп аваз сала. Чәчәккә ошаган бу матур кызга Розалия дип исем кушалар. Гомер аккан су кебек, кай арада балачак мәктәп еллары үтеп киткән, менә инде Розалия чыгарылыш сыйныф укучысы. Кичкенәдән балаларны яраткангамы, ике дә уйламый документларын Чаллы педагогия институтына тапшыра ул. 1991 елның җәендә тормыш юлында тымытык егете Мисхәтне очратып, язмышын аның белән бәйли. Матур гаиләгә яместә бер-бер артлы мәхәббәт җимешләре Рөстәм һәм Азалия туа. Җайлыгына барган тормыш кинәт җимерелгән сыман була. 24 ел бергә яшәгәннән соң Розалия бар канатын, балалар әтиләрен югалта. Ләкин ничек кенә булмасын, яшәргә кирәк, чөнки аның балаларын кеше итәсе бар. Хәзер инде авырлыклар да артта калды. Улы Рөстәм Уфа-нефть институтын тәмамлап, шул юнәлештә хезмәт куя. Ул инде үзе гаилә башлыгы. Хатыны Регина белән кыз үстерәләр. Азалия Уфа-нефть институтының 1нче курсында югары белем ала. Сайлаган һөнәренә тугры калып, инде менә 30 елга якын Розалия Мирхәтим кызы Ознакайның Айсылу балалар бакчасында балаларның сөйләм теленә кирәкле юнәлеш бирү өстендә логопед булып эшли. Нәтиҗәле эше өчен күп тапкырлар Ознакай муниципаль районы мәгариф идарәсенең мактау кәгазьләре, күкрәк билгеләре белән бүләкләнә. Розалия бик тәвәккәл һәм тынгысыз җан. Нинди генә эшкә тотынса да азагына кадәр башкарып чыга. Туганнары һәм дуслары өчен дә җан атып торучы изге зат ул. Без, аның әнисе, балалары, барлык туганнары аны чын күңелдән 50 яшьлек юбилее белән тәбрик итәбез. Сабыр халыклы, мәрхәмәтле, ярдәмчел, кадерлеләрдән дә кадерле бит син, Розалия. Сине тагын бер тапкыр туган көнең белән котлап, иң изге якты матур теләкләребезне генә юллыйбыз. Көчле рухлы һәм кешелекле, юмарт һәм ярдәмчел, бәхетле һәм сәламәт бул. Уй теләкләрең киң, туар таңнарың тыныч, саулыгың ныклы, гомерең бәхетле һәм озын булсын. Тормышыбызга ям истәп, авырмый, кайгы хәсрәт күрми, озын гомер итүеңне һәм балаларыңның, якыннарыңның игелеген генә күреп яшәвеңне телибез. 50 яшь ул гомер чиге түгел. Әле алда таңнар, офыклар, алда көтә әле зур планнар үстерәсе нәни оныклар. Нурлы еллар гына киләчәккә сине мәңге озата барсыннар. Синең өчен нәни шатлыкларда бәхет булып яфрак ярсыннар. Иң изге теләкләр юллап әниең Миньямал, балаларың Рөстәм, Регина, Анелия, Азалия, туганнарың Абдуллиннар, Валиевлар һәм аларның балалары. Ям өстенә ям булып 16 мартта кадерле кешебез, газиз әниебез Валиева Миньямалның да туган көне булып узды. Аңа да ныклы сәламәтлек, озын гомер һәм бәхетле матур тормыш телибез. Туган көнең белән, газиз кешебез. Чын күңелдән әлеге котлау хатында яңгыраган барлык теләкләрдә без дә кушылабыз. Сәламәт булып, тормышның һәр мизгеленә сөенеп, якыннар янәшәсендә бәхеткә төренеп яшәгез. Туган көннәрегез белән сезне. Юбилейлары җитә, димә гомер үтә, болытлар атканда яктылык. Шушы матур истәлекле якты көннәр калыр бер сөйләргә сагынып. 50 яшь бик әздә, бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомергә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны өстәсен. 50 яшь
бәхетле yıllarını üstesin. Birgelep söyleşip, oturup gürleşip, jırlap biyip yaratkan kuyga. Tuğan günni bizge böyle gitken üçün, rahmet yolsun etiyeniga. 50 yaş bir gözde bir tüpte şekilli, ömürdün yaratasın ötkensin. Algan ömürde tiksin Xudayım, bәхетле yıllarını üstesin. 50 yaş bir gözde bir tüpte şekilli, ömrünün yaratasın ötkensin. Algan ömürde tiksin Xudayım, bәхетле yıllarını üstesin. Юбилейлар жетеді, ömür öte, bulutlar atқанда яқтылық. Шушы матур истәлеклі яқты күннәр, қалыр бір сөйлерге сағынып. 50 yaş bir gözde bir tüpte şekilli, ömrünün yaratasın ötkensin. Algan ömürde tiksin Xudayım, bәхетле yıllarını üstesin. 50 yaş bir gözde bir tüpte şekilli, ömrünün yaratasın ötkensin. Algan ömürde tiksin Xudayım, bәхетле yıllarını üstesin. Algan ömürde tiksin Xudayım, bәхетле yıllarını üstesin. Bәхетле yıllarını üstesin. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, шушының белән безнең бүгенге эфирыбыз ахырына да якынлашты. Туган көннәрегез котлы, мөбарәк булсын. Исән-имин булыгыз. Внимание, встречайте! Открылся новый магазин детской обуви «Юпик». Мы подготовили достойный ассортимент обуви для детских ножек в соответствии с трендами сезона и необходимые сопутствующие товары. Ваш ребенок в обуви от магазина «Юпик» будет чувствовать себя комфортно в любое время и в любых условиях. Для этого наши консультанты всегда помогут определиться с выбором в соответствии с индивидуальными особенностями вашего ребенка. А наши цены не оставят вам шанса уйти без покупки. Кстати, уже действует скидка 35% на весь зимний ассортимент. Магазин «Юпик» – главный по детской обуви. Ознакаево, Ленина 24, телефон 8 917 261 0058. Именная ложка – безусловно отличный подарок на праздники и будни. В торговом центре «Шифа» заработал отдел именных подарков для самых любимых. Наши приборы смогут украсить ваш стол и послужат прекрасным подарком на долгие годы. У нас в ассортименте только качественные ложки российского производства. Также оперативно выполним коллективные заказы. Ждем вас по адресу Ознакаево, торговый центр «Шифа», улица Нефтяников, 33, телефон 8 987 173 63 95. Новый смарт-кроссовер Cherry Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня. Открывая новые грани характера за рулем Cherry Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера «Диалог Авто» в городе Ознакаево. Шихудинова, 12Б, телефон 99 006. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, доме, офисе.
24 часа в сутки. Телефон 8 939 300 92 67. Колор. Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания «Колор». От и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Ознакаева, Ленина, 27, телефон 9 56 42. Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Ознакаева. Отправление из Ознакаева в 6, 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», ДКНРЧ, драмтеатр, главпочтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку. Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет» – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес: улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 71.